Бүгінгі жұмға шығарылышын Қазанның ғаилә мәчете яңалыкларынан башлыйбыз. Мәчет каршында мәдәни агарту үзәге төзелеше дәвам итә. Хәзер эшчеләр эчке коммуникацияләрне үткәрә. Дини үзәк иганәчеләр акчасына төзелә. Мәчет манарасыннан изге азан әйтелгән вакытта эшне туктатып торып дуга кылалар. Әлегә салынып бетмәгән буш бина тиздән зур мәдәни агарту үзәгенә әйләнергә тиеш. Мәдрәсә биналарын күтәрәбез, бөтен халкыбызга рәхмәт. Чөнки кемдер 1 сум, кемдер 2 сум, кемдер 1 тиен бөтенесе ярдәм итәргә тырыша. Әлегегә Аллаһның рәхмәте белән стеналарны күтәрдек, тәрәзәләрне куйдык. Менә ничексез күрдегез, хәзер газны кертергә тырышабыз. Ишекләрне куеп һәм эштә кафелләрне җыеп, абыйларны ябыштырып, шушыны эшләп бетерергә Аллаһ Тәгалә насыйп итсен. Кирпеч, башка төзелеш материаллары мәхәллә иганәчеләре акчасына сатып алынган. Аны 2 ел инде төзиләр. Күп нәрсә эшләнгән, эшләр дә күп әле. 2 катлы бинада укыту сыйныфлары белән бергә туклану, юыну бүлмәләре була. Ә беренче катта китапханә урнаша. Бу мәдрәсә генә түгел, спорт залыннан сауна, ресторан, мәгариф кабинетларыннан торган 2 комплекс була. Хәзер дин тотучылар мәчетнең бер аудиториясендә яши. 400-гә якын кеше эш сменада укый. Әлхәмдүлилләх, мәдрәсә ачылгач тагын да яхшырак була инде, анда уже уку кабинетларда күп була. Монда әле 2 класс кына безнең бу мәчеттә. Алга таба мәдрәсә ачылгач, шәт иншалла уку сыйныфлары да күбәячәк. Укучылар да, шәкертләр дә күбәер дип ышанып калабыз. Яңа комплекс бер юлы 100 студентны кабул итә ала. Хәзер бирдә газ кертелә. Акча булуга эшчеләр буяу бизәү эшләренә керешә. Әгәр дә кем булдыра ала, рәхим итеп ярдәм итегез. Булышыгыз шушы изге эштә. Раббыбыз Алла биргән, бирәчәк бөтен хәйр садакаларыгызны кабуллардан кылсын. Якын киләчәктә гаилә мәчете каршындагы мәдәни агарту үзәгендә мөселман гаиләләренә ислам нигезләрен үзләштерү өчен бөтен шартларда тудырыла. Төзелешкә һәркем үз өлешен кертә ала. Телефон номеры экранда күрсәтелгән. Фарис Мөхәммәтов, Айнур Вәли Әхмәтов, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары.